Нәсин ижади кешеләрнең уңыш формуласы не дип уйлыйсың? Миңа калса, дөрес урында, дөрес вакытта, дөрес кешеләр белән аралашу бик мөһимдер. Безнең геройларыбыз кебек. Менә анысы инде иптәш коллега вакыт күрсәтер. Бүгенге кунагыбыз Динара Сәйдбатталова. Мин дулкынланам. Ни өчен дулкынланасың? Чөнки бу минем өчен беренче тәҗрибә. Җырмынга мин бик кичкенәдән үрелә башладым. Әмма ләкин мин аны халыкка чыгармадым. Дөресен әйтәм, җырчы дип әйтә алмыйм әле үземне. Алло. Алло. Әтисе. Ау. Тиз генә генә әйтәм, вакытыңны бүлдерәм инде. Матурым, мин сине бик каты яратам. Все, ладно, давай. Давай. Все, давай пока, Балалар